Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Teala muhterem kardeşler har barşabızga da özünün selamın, rahmetin hem bereketlerin nasip eyle kursun. Uşkanların ötep Allah Teala'nın tıyganlarından tıyılıp, şu ömürlerimizni Allah Teala'ga hamanın ilçisine itaat bilen yaşarga nasipler eylesin. Hamdaki şu dünyalarımızda dünya bakıtı, ahiret bakıtları Allah Teala nasip etsin. Günahlarımızı keçirip, ibadetlerimizni kabul kılsın. Her günümüzde, her soluşumuzda Allah Subhanahu ve Teala'nı maqtab, alalab, аңа хамид сәнәләр әйтергә, һәм шушы хамид сәнәләре без аңа ирешергә насыйп булсын. Һәм дә инде һәр сулышыбызда Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмне уйлап, яратып, аңа салаватлар әйтергә, һәм шушы салаватларыбыз аңа ирешергә насыйп булсын. Аллаһ Тәгалә безгә аның шафагатын насыйп әйләсен. Мөхтәрәм кардәшләр, Рамазан айлары үтеп китте, шулай бит инде. Бүген безнең Рамазан айларыннан соң беренче җомгаларыбыз кире үзебезнең халәтебезгә кайта башладык инде. Шулай бит Рамазан айында теге әле бик гынахлар кылмыйдыр як, матур гына йөридер як, шулай бит инде. Хәзер үз халәтебезгә кайта башладык. Тормыш үзенекен итә, үзгәрә башладык. Кырсаклар да хәзер әзрәк кенә шулай бит инде үсә башлады. Аты бик шиңгеп киткән иде. Инде кызлар да матурая башлады шулай бит. Рамазан айында бик карамыйдыр як аларга. Мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә Рамазан ае бетте дип, без инде гыйбадәтләребезне дә, изгелекләребезне дә туктатмыйбыз. Рамазан айы ул безгә бер тәргиш бирүче, импульс. Һәм үрнәк күрсәтте. Менә шулай яшәгез ди. Әгәр теләсәгез ди, Аллаһ Тәгалә әйтә безгә, әйтергә тели, сез көн сайын шулай яши аласыз ди. Безнең Рамазаннан башка да бар уразаларыбыз. Менә хәзер Шәввал аеның бар 6 көн уразасы, шулай бит. Шулай ук һәрбер айның кимендә 3 көн уразасы бар, шулай бит. Һәрбер айда без дүшәмбе, пәнҗшәмбе көнне уразаларыбызны тота алабыз. Шуңа күрә дә быегырга урын юк, гыйбадәтләребезне кыла алабыз. Таравих намазлары булмаса да, кич белән тәһаҗҗүд намазларыбызны укый алабыз. Әлхәмдүлилләh, монда бер нинди тыю да юк. Шуңа күрә иншааллаһ менә шушы гыйбадәтләребез дәвамлы була күрсен. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә шулай бит. Дәвамлысы хәерле ди эшләрнең әз булса да ди. Хайрул аъмали адвамуха ва ин қалла. Ләкин мөхтәрәм кардәшләр, шушы гыйбадәтләребез безнең күңелебезгә тәэсир итәргә тиеш. Ягъни безнең күңел халаты үзгәрергә тиеш. Менә шушы максат. Гыйбадәтләр, намаз булсын, ураза булсын, кайсын алсаң да Коръән укы булсын, ул безгә тәэсир итәргә тиеш. Мәсәлән, галимнәр әйтә, кеше ди Коръән укый ди, Коръән аркылы үзенә ләгънәт укый ди. Коръән укыганда үзенә ләгънәт укырга мөмкин. Нәрсә ди? Коръәндә язылган ди: Бисмиллаһир-рахманир-рахим, аля ләгънәтуллаһи галя залимин. Ләгънәт булсын залимнарга дигән ди. Әгәр ул кеше залим булса, үзенә ләгънәт укый. Димәк, иң зур гынах ул кешене нәрсәгәдер чакырып, үзең шуны үтәмәү, үзең шуны эшләмәү. Шуңа күрә дә дин ул тора ихласлыкка нигезләнгән. Ихласлык ул шушы синең гыйбадәтең сиңа тәэсир итүе, синең күңелең аркылы үтүе. Һәм ахыр чиктә синдә шушы гыйбадәтеңнең күренүе дип әйтик. Мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы динебезнең безнең халкыбызда чагылыш табуы, иң беренче чагылыш табуы ул да булса күңелләрнең йомшаруы. Безнең рәхим шәфкатьле булуыбыз. Менә бу ислам дине шушы кешегә тәэсир иткән дип әйтә алабыз без. Кешенең рәхим шәфкатьле булуы, аның күңеле йомшавы һәм үзгәрүе. Менә бүген шуның турында иншаллаһ сөйләшеп китик әле. Иң беләбез ки, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям рәхим шәфкатьлелек буенча безнең өчен иң зур мисал. Иң зур мисал, аны уздырып булмый. Нәрсә генә эшләсәң дә шулай бит, аны уздырып булмый. Ничә тапкыр гафу итсәләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям гафу итә торган булган. Ничә тапкыр сорасалар, ул шунда бирә торган булган. Хәтта урамда аны туктатып берәр нәрсә сөйли башласалар, берәр хатын-кыз шулай бит инде, берәр кыл, ул аларны да сәгатьләр буе тыңлап торырга әзер булган. Менә шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллямның рәхим шәфкатьлелеге ул әйтеп бетергесез бик күп мисалларга нигезләнгән. Шуның берсе, сез аны беләсез, шулай бит Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллямгә яһүдләрнең мөрәҗәгате. Яһүдләр Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям белән исәнләшкәндә, аннан килеп, нәрсә дип әйткәннәр? Ассаму галейка дигәннәр.
Әссәламу алейка дия сураңа Әссәму алейка. Әссәлам бу тәрҗемә ителә сәлам тынычлык дип, шулай бит. Аллаһ Тәгаләнең шулай бер исеме дә. Әссәм Аллаһ хәрефе өстәлмәсә, әссәм ул була агу. Агу була. Һәм кешегә әссәламу алейкум дисәң, сиңа сәлам булсын дибез. Әссәму алейка дисәң, сиңа агу булсын дибез. Менә күп кеше монда әзрәк кенә инде искәртеп әйтеп китик. Күп кеше исәнләшә дә белми безнең мөселманнар арасында да. Мәсәлән, кайберәүләр әйтәләр: "Салам алейкум". Салам алейкум. Бу нәрсә дигән сүз шулай. Бу как раз әссәму алейка дигән сүз бу. Сиңа агу булсын дигән сүз бу. Как раз шуны аңлата бу. Салам алейкум. Ул аның Аллаһ хәрефен әйтми бит ул. Как раз сиңа агу булсын дигән сүз. Мондай кешегә нәрсә дип әйтергә кирәк? Ва алейка дип әйтергә кирәк. Сиңа да шулай булсын дип әйтергә кирәк. Анда ва алейкум ассалам дип әйтеп булмый инде. Күп кеше исәнләшә белми. Берәү сорау бирде миңа: "Саламун алейкум" дип әйтергә ярыймы ди? Саламун алейкум. Әссәламу алейка түгел, саламун алейкум. Мәктәм син нәрсә бала дип әйтәсең соң? Фантазия нәрсәгә бу? Нәрсәгә бу сүзне үзгәртергә? Әссәлам анда алиф лам. Артикль бар, шулай бит инде, билгелек артикль. Ул саламун алейка дип. Мәктәм нәрсәгә соң үзгәртергә? Монда фантазия кертергә нәрсәгә? Бар, безгә шулай бит инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям күрсәтеп калдырган исәнләшү сәлам. Артикль белән әссәламу алейкум. Монда фантазия кирәкми. Шулай бит. Монда шушы сүзне генә кабатларга кирәк. Шушы сүзне әйтергә өйрәнергә кирәк. Сәлам, әгәр дә артикль булмаса, бу инде Аллаһ Тәгаләнең исеме булудан туктый. Бу ниндидер абстрактный тынычлык. Шуңа күрә әссәлам дигән сүз Аллаһ Тәгаләнең исеме дә, тынычлыкны да үз эченә ала. Менә шуңа күрә дә кайбер мөселманнар да исәнләшә белмиләр. Салам алейкум дип тә җибәрәләр, шулай бит инде. Шулай ук анда әссәлам дигән сүз керми. Шулай бит инде. Салам алейкум дип тә җибәрәләр. Менә шуңа күрә дә дөрес итеп исәнләшә белергә кирәк. Яһүдләр белгәннәр әлбәттә, ләкин алар махсус рәвештә әссәму алейка дигәннәр, сиңа агу булсын дигәннәр. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям аларга тыныч кына нәрсә җавап биргән? Ва алейкум дигән. Ва алейкум дип җавап бирә торган булган. Гайша радиллаһу анха белән бергә барганда, әле ул вакытта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямның хатыннары урамда ирекле йөри алганнар. Барган вакытта нәрсә дип түзмәгән. Расулуллаһ, алар бит сиңа нәрсә дип әйтәләр? Түзмәгән. Һәм теге яһүдләргә дә начар сүзләр әйткән. Ва алейкумуссаму лагънатуллаһи дип анда сезгә дә агу булсын, Аллаһ Тәгаләнең ләгънәте булсын дип һәм башкалар. Вачи гарәп хатыннары анда сүзләрне әйтә беләләр. Дөресен генә әйткәндә, шулай бит инде. Татар хатыннары да бар андыйлары шулай бит инде. Бер сүзгә 10 сүз белән ниме? Сөйләшә башласалар пулемет шикелле нәрсә генә әйтеп бетермиләр. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, тынычланды. Кирәкми ди. Тынычланды. Гайша радиллаһу анха әйтә гаҗәпләнеп: "Я Расулуллаһ, син ишетмәдеңме алар сиңа нәрсә әйткәнне?" ди. Әйе, ишеттем ди. Ләкин бит мин дә аларга шуның белән җавап бирдем ди. Шушы җитә ди. Ягъни артыгы кирәкми. Менә бу мөхтәрәм кардәшләр, кешенең әлбәттә инде шулай ук рәхим шәфкатьле булуы, ягъни ишеткән вакытта да үзенә карата начарлыкны ул шуннан да артык начарлык теләми ул. Кай вакытта шулай бит киресенчә әле яхшылык та тели. Менә шуңа күрә дә бу безгә дә бер мисал булып тора. Кешегә начарлык теләмәү. Бу рәхим шәфкатьлектән килә. Кешегә яхшылык теләү. Рәхим шәфкатьлектән килә торган әйбер. Ибн Масгуд радиллаһу анһуның да акчасын урлагач, ул шулай дип дуга кылган: "И Раббым" дигән. Әгәр дә шушы кеше, урлаган кеше бу акчага мохтаҗ булса, ул аңа садака булсын ди. Әгәр дә мохтаҗ булмаса, бу гынахы аның ахыргы булсын ди. Шулай дип дуга кылган. Хәтта үзенә начарлык эшләгән кешегә карата да ул инде начар дуга кылмаган. Ләгънәт булсын шулай бит, куллары кырысын, хәйрчелеккә батсын дип, рәхәтен күрмәсен дип, һәм башкасы. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям шулай ук әйтә, Гайша радиллаһу анһадан бу рәхим шәфкатьлек турында Гайша радиллаһу анһадан күп хадисләр килә. Күрәсең, аның барында шундый очраклар булган. Мәсәлән, кайбер тема буенча хадисләр килә бер кешедән,
Мәсәлән, аның янында булганда шулай бит инде. Кайберәүләр башка кешедән килә. Айша радиллаһу анһага Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Я Айша, ман угтия хаззаху минар рифқи, фақад угтия хайрад дунья вал ахира." И Айша ди, радиллаһу анһа. Әгәр дә кешегә рәхим шәфкатьлектән бер өлеш бирелсә, йомшаклыктан бер өлеш бирелсә ди, бу кешегә дөньяның һәм ахиратның байлыгы бирелгән ди. Әгәр кеше рәхим шәфкатьле булса, йомшак булса күңелендә, бу кешегә дөнья һәм ахират байлыгы бирелгән. Бу зур байлык шулай. Ике дөнья байлыгы дип сорыйбыз бит. И Раббым, ике дөнья байлыгы бир безгә дибез. Кай вакытта күңелләр йомшара башлагач, без аңламыйбыз. Мин Аллаһтан ике дөнья байлыгы сорыйм, машина сорыйм, акча сорыйм дип уйлыйбыз инде без шулай бит. Безнең күңелләребез йомшара икән. Менә шушында ике дөнья байлыгы да булырга мөмкин, мөхтәрәм кардәшләр. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Ва ман хурима хаззаху минар рифқи", әгәр дә шушы йомшаклыкның берәрсеннән алынган икән ди, берәр кешедә йомшаклык булмаса ди, Аллаһ Тәгалә алса ул кешедән ди, фақада мин хайри дунья вал ахира, дөнья һәм ахират байлыгын югалта ди. Нишләп йомшаклык дөнья һәм ахират байлыгы ул? Чөнки бу дөньяда, мөхтәрәм кардәшләр, кешене йомшак булса, рәхим шәфкатьле булса, аңа башкалар тартылалар. Әгәр сиңа кеше тартыла икән, бу үз чиратында дөньяда әйбәт, рәхәт яшәүнең бер сәбәбе бу. Чөнки яхшы кешегә, йомшак кешегә башкалар тартыла. Һәм янында күбрәк кешеләр булган саен, алардан күбрәк ярдәм килә. Синең күбрәк танышларың була. Күбрәк сиңа ярдәм итәләр, һәм син үзең дә әлбәттә инде кешеләргә ярдәм итәсең. Димәк, ике дөнья бәхетен син аласың. Ахират бәхете нәрсәдә? Синең күңелең йомшак булса, син изгелекне, яхшылыкны кешеләргә ирештерә аласың. Менә әгәр дә игътибар итсәгез, күп кенә кешеләр киләләр дә, мин мәчеткә йөрим. Анда кешеләр әйбәт диләр. Анда укытучы йомшак диләр, әйбәт ди, ачуланмый ди. Шулай бит. Анда хәзрәт әйбәт ди, ачуланмый ди, кычкырмый ди, сүгенмий ди, шулай бит, кыйнамый ди. Һәм башкасы. Ягъни кеше тартыла шушындай күңелләре йомшак булган кешеләргә. Димәк, синең күңелең йомшак булса, син изгелекне тарата аласың һәм ахират байлыгын да шулай итеп үзеңгә аласың, мөхтәрәм кардәшләр. Сагыйд ибн Мусайибтан килгән бер хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм шулай дип әйтә: "Рәсул гақли бәгъдәл иман биллаһи мударатун наси ва тавадду илән нас." Акылның нигезе ди иманнан соң. Ягъни акыллы кешеләрне без яратабыз. Акыл ул кешенең инде дәрәҗәлеген күрсәтә. Акыллы кеше ул үзенә күрә бер бренд дип әйтик. Акыл дөрес эшләсен өчен нәрсә кирәк? Иман кирәк. Иман булмаса, акылдан файда юк. Шуңа күрә дә Рәсул гақли, акылның нигезе ул иман дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, ләкин иманнан соң нәрсә ди? Кешеләргә яхшы мөнәсәбәт һәм кешеләрне ярату ди. Акылның нигезе шул ди. Әгәр кешенең акылы булса һәм акылы белән эш итсә, кешеләргә яхшы мөнәсәбәттә булыр һәм аларны яратыр ди. Һәм ва ма халака раҗулун ала машура. Әгәр дә киңәшләшсә кеше башкалар белән халак булмас ди. Әгәр киңәшләшсә халак булмас. Нишләп монда киңәшләшү белән йомшаклык бара? Кешеләргә яхшы мөнәсәбәтнең, йомшак мөнәсәбәтнең билгесе ул алар белән аралашу. Алар белән киңәшләшү. Монда инде бара тәкәбберлеккә каршы килә шулай. Тәкәббер кеше гадәттә дырфа була, каты була. Һәм башкалар белән сөйләшеп аралашып тормый ул. Үзе генә карарлар кабул итә. Әмма йомшак кеше анда тәкәбберлек булмый, кешеләрне ярата һәм алар белән аралаша, киңәшләшә. Менә бу акыл. Димәк, йомшаклык булу кешеләр белән сине аралашырга, киңәшләшергә ярдәм итә һәм димәк син акылыңны куллана аласың максимум. Чөнки бер вакытта да кеше бөтен әйберне белә алмый. Киңәшләшмичә булмый. Киңәшләшергә кирәк. Бар тәҗрибә, бар буыннан буынга килгән сүзләр шулай бит, бар белем. Бөтен кеше дә аны бөтенесенә бөтен әйберне белеп бетерә алмый. Бигрәк тә яшь кеше булса.
Шуңа күрә һәр вакыт киңәшләшергә кирәк. Хәтта хатының белән дә киңәшләшергә кирәк. Хәтта хатының белән дә. Бер нәрсә чыкса, кара әле син нәрсә уйлыйсың дип. Чөнки хатын кызыңда да матур фикере булырга мөмкин. Ул да сиңа матур киңәш биреп куярга мөмкин. Уйламагыз теге хатыннарның башлары эшләмәй, аларның шулай бит инде. Кай вакытта кушылып ала? Анда була шундый теге фазы. Күчеп ала шулай бит инде. Әйе, илһам килеп ала аларга. Алардан яхшы матур сүзләр чыгып ала. Шуңа күрә дә киңәшләшеп, шулай бит инде карарга кирәк. Теге икенче хатынның янына барганда, беренче хатын белән киңәшләшә күрмәгез тагын. Әле менә бу икенче хатынның туган көне нинди бүләк алыйм икән дип. Не тот случай, җегетләр. Тоже акыл белән кулланырга кирәк аны. Дөрес итеп. Дөрес киңәшләрне, берәр нинди киңәшләр булса, шулай бит инде киңәшләшергә була. Хәтта балалар белән дә киңәшләшергә була. Кай вакытта син күрмәгән әйберне алар күрергә мөмкиндер. Менә болай эшләсәк ничек булыр икән дип. Алар шуны көтеп тә торалар алар. Әти-әни безнең белән шулай аралашсыннар дип, безне шулай олы кешегә санасыннар дип. Шуңа күрә халак булмас ди кеше ди, әгәр киңәшләшсә ди. Ва масагада раҗулун бистигъна'i бирa'иhi. Әмма кеше бәхет күрмәс, әгәр дә үзенең фикеренә генә таянса ди. Үзенең фикере белән генә йөрсә, мин беләм, мин акыллы, мин анда гений, тегеләй булай, бигрәк тә бизнес өлкәсендә шулай бит. Ул да күрмәс ди, рәхәт күрмәс. Бигрәк тә бизнеста менә башта эшләп җибәрә кешеләр, бер стартап, мәсәлән, башлап җибәрәләр. Акыллары белән, эшләре белән уңышлы гына китә бизнес. Аннан соң алар теге мин бөтенесен беләм дигән кебек киңәшләшми башлыйлар. Бизнес түбәнгә китә. Аннан соң бизнес түбәнгә китә. Чөнки мин үзем дә беләм дип уйлый ул һаман. Мин үзем генә бу бизнесны төздем ди, ләкин үсер өчен хәзер киңәшләшергә кирәк. Янында булган кешеләр белән шулай бит инде башкалардан сорашырга кирәк. Сез нәрсә уйлыйсыз, ничегрәк менә моны эшләп була икән? Монда нишләсәк, кай вакытта аласың шулай бит инде. Әйтик, мәсәлән, фирма, булай гына мисал гына инде. Трактор алырга кирәк. Мәсәлән, син трактористтан килеп сора, нинди трактор алырга икән ди. Да, бәлки кагаз буенча, технический теге параметрлар буенча әйбәттер шулай бит инде бу трактор. Бәясе дә әйбәттер аның. Әмма тракторист 2 көн эшли дә ватыла. Нишләп алай булды икән? Тракторист әйтә сиңа, бу бит эшли торган трактор түгел ди. Бу бармый бу ди. Ул аны белә, ул аны шулай бит эшләгән кеше анда. Шуңа күрә хәтта менә шушындай әйберләрдә дә барбыр киңәшләшергә кирәк. Син үзең генә шулай бит хәтта шундый вак әйберләрдә дә дип әйтик инде, үзең генә син белмәскә мөмкин бөтен нәрсәне дә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, әгәр дә Аллаһ Тәгалә кешене халак итәсе килсә, аның уен халак итә ди, фикерен халак итә ди. Ягъни начар уйлар бирә кешегә Аллаһ Тәгалә. Бу начар уйлар каян килә? Аның үзенә килә ул начар уйлар. Ул аны дөрес дип уйлый, кешеләр белән киңәшләшмәгәч, шулай бит кешеләрне яратмагач, ул шушы уйлары белән адаша башлый. Менә Аллаһ Тәгалә кешене шулай адаштыра ди. Димәк, кешегә адашыр өчен нәрсә кирәк? Хәзер бәйлибез бөтенесен бергә. Аллаһ Тәгалә кешенең күңеленнән йомшаклыкны ала. Бу кеше үз уйлары белән генә кала. Кешеләрнең йомшак булмагач, алар белән аралашмагач, аларны яратмагач, димәк, бу үзенең уйы белән генә эшли башлый һәм Аллаһ Тәгалә бу кешегә начар уй бирә дә, бу кешене халак итә. Бетте. Бетте, менә шулай. Шуңа күрә дә дырфа каты кешеләр тормышта хата кылырга мөмкиннәр. Начар юл белән кирип китәргә мөмкиннәр, мөхтәрәм кардәшләр. Инде Абу Хурайрадан килгән хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Инна Аллаһ Тәгалә рафиқун юхиббур рафиқ." Аллаһ Тәгалә йомшак ди, рәхим шәфкатьле ди, һәм ярата шулай ук йомшак, рәхим шәфкатьле кешеләрне ди. Без Аллаһ Тәгаләдән истин була алмыйбыз, мөхтәрәм кардәшләр. Кайбер кеше әйтә, мәсәлән, мин аны гомердә гафу итмим ди. Нишләп? Бит Аллаһ Тәгалә бөтен гынахны гафу итә. Бер карт кеше картайып беткән инде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям янына килә дә әйтә: "И Расулаллаһ" ди. Аллаһ Тәгалә бөтен гынахларны кичерә ала, ул дөресме ди? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Ие" ди. Мин ди җир йөзендә нинди гынах булса, бөтенесен эшләп битердем ди.
Ойлап қарағыз, нинди гүнах болса, менә динде язылган, мин аларның бөтенесен эшләдем ди. Аллаһ Тәгалә мине гафу итәр микән ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, тәүбә итсәң, дингә килсәң, гафу итә ди. Гомерем буе тагын сорый, гомерем буе кылган бөтенесен дәме ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, гомерең буе кылган бөтенесен дә ди. Җир белән күк арасын тутырса гынахлар ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, һәм ул миннән гафу сораса, мин аны гафу итәм ди. Җир белән күк арасы белән тулса гынахлары да. Кай вакытта безгә ниндидер кеше бер сүз генә әйтеп куя, без инде еллар буена аңа ачу саклыйбыз. Шуңа күрә син Аллаһ Тәгаләдән ничек явызрак була аласың? Аллаһ Тәгалә йомшак, һәм шуңа күрә ул ярата йомшакларны. Йомшаклык күрсәткән кешеләрен. Менә бу мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгаләнең сөйгән бер сыйфаты да икән. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм дәвам итеп әйтә, йомшак кешегә ди Аллаһ Тәгалә каты кешегә бирмәгән әйберне бирә ди. Дорфа кешегә, күңеле каты кешегә бирмәгән әйберне йомшак кешегә Аллаһ Тәгалә бирә. Нигъмәт. Йомшаклыкның нинди нигъмәт икәнен ул безгә аңлата, мөхтәрәм кардәшләр. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә безгә, күңелләребезгә йомшаклыкны насыйп әйләсен, һәм диндә булган кеше ул йомшаклыкны сизә барбыр. Дингә кадәр кеше бер төрле булса, дингә килгәч барбыр аның тормышка карашы үзгәрә. Менә шушы гыйбадәтләребез бөтенесе мөхтәрәм кардәшләр безнең инде әлхәмдүлилләh тормышларыбызны үзгәртергә сәләтле һәм үзгәртәдә. Иншааллаһ, Аллаһ Тәгалә һәр барчабызга да биректә бер-беребезгә карата рәхим шәфкатьле, йомшак күңелле булырга насыйплар әйләсен. Әгәр дә беребездән ниндидер начарлыклар, авырлыклар күрсәк, инде күз йомып шуларны рәхим шәфкать белән карарга насыйп булсын. Иншааллаһ, русча сөйләп күтәребез Аллаһ өчен. Аъузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о милосердии. О милосердии и великодушии, так скажем. Человек, у которого мягкое, так скажем, да, сердце. И к людям он относится с мягкосердечием и великодушием. Он не злится, не грубит, не психует, не резок. Он уважает людей. И за это люди тоже его уважают и тянутся к нему. Это, дорогие друзья, признак мусульманина. Если ты хочешь завоевать человека, надо быть мягким. Мягкость делает то, что не может сделать жесткость. Твердость. Может быть, твердость и жесткость кажется твердым, как скала, да? Ничто не может пробить вот это вот состояние. А на самом деле многие мягкие вещи делают гораздо большее, чем жесткие и твердые. Например, вода. Вода принимает ту форму, в чем находится. Поэтому вода может и там чувствовать себя хорошо. Вода может точить камень. Вода может своей силой сносить города, если понадобится. Разрушать может, пожалуйста, если понадобится. То, что вода мягкая, это не значит, что ты вот тоже мягкий и ты не можешь себя защищать. Нет. Мягкость может себя защищать при правильном использовании. Поэтому мягкость – это не слабость. Мягкость – это сила. Жестким и твердым быть гораздо легче. Просто посылаешь всех. Это гораздо проще. Человек пришел, говорит, дай мне денег. Ты пошел ты. И все. Денег не дам. А человек пришел, а ты ему садись, давай, как дела, чай попей. Через полчаса ему говоришь, ну ты же понимаешь, что вот последние деньги потратил вот тебе на чай, ты еще мне должен. Да? И он уходит с чувством, что он тебе должен, хотя пришел просить деньги, да? Так, татарский способ, да? Такой. Поэтому мягкость способна на многие вещи, дорогие друзья. И пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, был примером
примером мягкости. Ислам велит нам быть мягкими, великодушными со всем, что нас окружает. Даже по отношению и к детям, особенно к детям, к женам. Как бы это, да, не хотелось мне говорить, да, даже к женам великодушно и мягко надо относиться. Они любят это, на самом деле, любят доброту, мягкость любят, великодушие любят они. К животным, к природе, ко всему, что нас окружает. Ко всему. Мы должны быть великодушны. Однажды Айша, рады Аллаху анха, жена пророка, саллаллаху алейхи вассалям, мать правоверных, сидела на верблюде, на животном каком-то. И что-то животное ехало медленно. И он начал гонять, то есть бить, чтобы побыстрее пошла. На что пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: будь мягче, говорит, будь мягкой. Ты должна, говорит, быть мягкой. Если, говорит, мягкость есть в чем-то, то украшает только, говорит. А если, говорит, от чего-то убрать мягкость, то эта вещь портится, чернеет. Поэтому будь мягкой, говорит, даже по отношению к животным. К любым животным. Да, животные тоже так же. Любят всегда, животные любят ласку. Любой ребенок, например, да, хочешь завоевать ребенка, ты что делаешь? Конфету даешь, улыбаешься, играешь, спрашиваешь, да, о чем-то, о его детских вещах. Все, ребенок твой. Ты можешь завоевать таким образом уже внимание ребенка. И также на самом деле любой человек. Любой человек также. Вот это, дорогие друзья, наше оружие, по сути дела. Оружие мусульман. Если, конечно, мы будем жесткими, жестокосердечными, суровыми, конечно, кто будет принимать нашу религию? Кому такая религия нужна? А ведь секты, они как раз этим и берут. Они берут мягкостью. Приходят к человеку, проникают в душу, сидят часами, разговаривают. И все, человеку многого надо. Человек уже оказывается в секте. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, когда делал дахват, он руководствовался аятами из Корана. Аллах Тааля говорит: бисмиллахи рахмани рахим, худил гафа ва амур бил урфи ва агрид ганил джахилин. Очень короткий, емкий совет от Аллаха субханаху ва тааля. Он говорит: прощай, то есть прощение бери. Дословно, бери прощение. Что это значит? Пускай это будет твоим оружием своего рода, да? Пользуйся прощением. Прощай, говорит, пожалуйста, Аллах Тааля говорит, вели делать хорошее и сторонись от глупцов. Сторонись глупцов. Уходи от них подальше. Вот этот, дорогие друзья, совет, он очень нужный и важный сейчас в наше время. Мы много времени тратим на общение и на споры с глупцами. Даже среди мусульман есть глупцы. Приходят в мечеть и часами могут лясы точить. Ни о чем. Что бы ты им ни сказал, их все равно не устроит. Что бы ты им ни сказал. Ты говоришь ему, вот это дерево, он говорит, нет, это бетон. Ты говоришь ему, хорошо, я согласен, что это бетон, он говорит, ты дурак, это дерево, говорит он тебе. То есть такие люди, это бесполезно, это глупцы. Их надо просто оставить. Не важно, что они говорят, не важно, победили они тебя, не победили сейчас, да? Ты просто их оставь. Они есть среди мусульман, есть и среди не мусульман, к сожалению. Это очень полезный совет. И полезный совет – прощай людей. Вот они пришли к тебе, да, косо посмотрели, не так себя повели, не так поздоровались, да. Например, зашел какой-то, грубо говоря, просто. Зашел человек, например, да, вместо того, чтобы, например, поздороваться с хазратом, он пошел с кем-то там поздоровался, тут поздоровался, там поздоровался, потом к хазрату подошел. Я говорю, ты что? Когда ты в армии не служил, что ли? Да? Когда твой непосредственно стоит начальник, например, да, в армии, и заходит человек чином выше, что ты говоришь человеку? Разрешите обратиться к такому-то, правильно? В армии. Там субординацию соблюдают, там все четко. А ты пришел, там, сям ходил, руку испачкал уже, о всех
потом пришел к хазрату, вытираешь. Ты что делаешь? Да? Вот если на такие вещи постоянно обижаться, то жить невозможно. Поэтому и пророку, с пророком, могло быть то же самое. Ведь он не отличался ничем. Люди подходили, они не знали. Часто, например, когда он был с Абу Бакром, рады Аллаху анху, Абу Бакра, рады Аллаху анху, считали пророком. Ну, он был одет получше, да, выглядел так. И все подходили к нему, уважение показывали. Пророк просто скромно сидел. Просто скромно сидел. А у нас, если вот в мечети есть хазрят, и рядом с ним заместитель тоже выглядит получше, да, у нас таких заместителей увольняют сразу. У нас в мечетях. Вот кто-то, если пойдет в мечеть работать, себе на заметку возьмите, никогда... Там уже не хадисом руководствуется, а словами Петра Первого, да? Рядом с начальником служащий, да, подчиненный должен иметь глуповатый вид, да, придурковатый такой, не показывать свой разум. Все. Вот, да, он должен вот так ходить. Умным быть не должен. Это правило, к сожалению, в России. Ничего не поделаешь. Поэтому вот на такого рода вещи человек не должен обращать. Он должен быть великодушным. Жена пришла, там дети пришли, да, например. Да, они обычно нормально все. Но вот сегодня они забылись. Жена сегодня, вот, например, забыла там приготовить еду. Ну, так вышло. Каждый день готовит. Не надо сегодня набрасываться. Если вот она каждый день не готовит, да, тогда это одно дело. Или дети, например, зашли, шум, гам, и поздоровались с тобой. Ну, сегодня вот забыли. Понимаете, вот иногда такие вещи даже не стоит ждать прощения. Надо сразу прощать. Не надо ждать там сидеть в углу, да? Уже день проходит, никто не подходит, не извиняется, они даже не знают, что они обидели тебя, да? Вот. Поэтому надо прощать такие вещи. Жить станет легче. И Аллах Тааля дает такой совет. И также Аллах Тааля говорит, бисмилляхи рахмани рахим, если, говорит, вы будете прощать, это ближе к богобоязненности. Прощение ближе к богобоязненности. Прощать еще до того, как попросили у тебя прощения. Потому что с этим жить на самом деле самому человеку тяжело. Не простив кого-то, это ужесточает его сердце. Это же надо вспоминать постоянно. Значит, против кого-то питать там какие-то чувства и так далее. Просто самому же станет тяжелее. Поэтому от богобоязненности, говорит, вот это вот мягкосердечие и прощение. Пророк ﷺ говорит в другом хадисе, «Ма накасат садакатун мин малин». Садака, говорит, не уменьшает имущество. Когда даешь садака, денег становится меньше, но это только визуально. На самом деле денег меньше не становится. Больше бараката, больше саваба, ну и Аллах Тааля возвращает соответственно. وَمَا زَادَ اللَّهُ عَبْدًا بِعَفْوٍ إِلَّا عِزًّا. Если, говорит, человек прощает другого человека, то он только увеличивается, его положение и в обществе, и перед Аллахом. С одной стороны, чтобы сохранить достоинство и честь, ты должен ходить гордо и не прощать никого, и не разговаривать, да? Всем видом показывать, что ты такой вот павлин, да? Самый красивый, самый лучший, и ты его не прощаешь. На самом деле, если ты прощаешь, твое положение в обществе станет, говорит, только выше. وَمَا تَوَضَعَ أَحَدٌ لِلَّهِ إِلَّا رَفَعَهُ اللَّهُ. И кто будет смиренным перед Аллахом, подчиниться Аллаху, то Аллах Тааля поднимет только его положение. Это тоже, дорогие друзья, очень важно сейчас, потому что многие думают, что религия – это рабство. Поклоняясь Аллаху, они унижаются. Люди так думают. Кто такой там кто-то, чтобы мне какие-то ограничения ставить? Вот так люди думают. А на самом деле смирение перед Аллахом только возвышает тебя, говорит пророк, саллаллаху алейхи вассалям. И также один из примеров того, чтобы показать свое великодушие и мягкосердечие, это сохранять отношения с теми, кто против тебя делает что-то плохое. Это говорит о твоем великодушии. Пророк ﷺ говорит, «Я Хукба», обращается к Хукба, рады Аллаху анху, «Сыль ман катагака», не обрывай связи с тем, кто с тобой обрывает,
Человек не хочет с тобой дружить. Не хочет родственник какой-то с тобой общаться, а ты, говорит, не обрывай связи. Не говори, он сам не хочет, значит, я тоже не буду. Так не говори, не надо. Наоборот, тебя украшает, если ты сам стремишься. وَأَعْطِ مَنْ حَرَمَكَ и давай тому, кто не хочет тебе давать. Есть люди жадные, которые не дают, да, просишь, не дают. Но ты им давай, не мсти. Не показывай, что ты такой же. Наоборот, будь выше этого. وَأَعْرِضْ عَمَّنْ ظَلَمَكَ и уходи, отвернись точнее. Тот, кто делает тебе что-то плохое, то есть не мсти. Не делай ему того же. Если он тебя вредит, просто отдались от него. От его вреда. Просто отдались. А сам ему того же не делай. Вот это, дорогие друзья, примеры великодушия и чистосердечия. Один из сподвижников, когда пошел к халифу, приводил ему пример. Вообще от халифа многое зависело. Если он был великодушный, то есть, и люди хорошо жили. Если он был немножко такой жесткий, то и люди страдали. У нас, понимаете как, у нас вот сейчас с правителями нет общения. У нас либо правителю врут в глаза, это просто лицемерие, чтобы выслужиться перед ним, либо ругают за глаза, да? А вот ему в лицо никто правду не говорит. Либо ругают за глаза, комментарии читаешь там, да, по какому-то там законодательству, и сразу же там пошли, они там такие, они сякие там, а когда к ним депутат приходит, они разве ему так говорят в лицо? Нет, конечно. Поэтому раньше обычай был, ученые ходили к халифу и давали советы ему, если что-то не так. Не свергали, не ругали, советы давали. И вот один из сподвижников пришел к халифу и дает ему совет. И рассказал ему историю Юсуфа, алейхиссалям. Как Юсуф, алейхиссалям, был предан своими братьями, брошен в колодец, чтобы там умер. Потом его оттуда вытащили, не отпустили, продали в рабство. Потом его продали в рабство. Он оказался в рабстве, но, альхамдулилля, когда он из колодца вышел, стал свободным и сразу стал рабом. Когда он стал рабом, его взяли на воспитание во дворец, но он опять оказался в тюрьме. То есть, вроде бы только-только положение лучше стало, опять в тюрьме, потому что жена, так скажем, благородного человека влюбилась в него. Он был очень красивый. И вот он опять оказался в тюрьме. И в тюрьме о нем забыли. В тюрьме о нем забыли. Все, что он должен был, дать о себе знать потом. Через тех, кто выходили, он сказал, сообщите, что я здесь. А по мне забыли. И вот когда Аллах Тааля уже все, ему проблемы все решил, и он оказался обладателем силы, могущества, он стал распределять богатство, его же братья пришли к нему просить деньги. Он что мог сказать? Вы меня на смерть бросили. Я вам должен давать деньги? Нет, он так не сказал. Он наоборот хитростью выманил своего отца, своего младшего братишку, всех позвал к себе и приблизил, и простил, и сказал: «Ля тафриба алейкум аль-яума ягфируллаху лякум ва хуа архамур рахимун». Архамур рахимин, сегодня, говорит, нет вам наказания никакого. Аллах прощающий, всемилостивый. Все. И он их просто взял и простил. Понимаете? После всего этого. Иногда наш родственник даже нам ничего не делает. А мы уже питаем к нему злобу. Просто потому, что он есть. Лучше живет, да, чем ты. Может быть. Все. А Юсуф, алейхиссалям, простил даже вот это. Дорогие друзья, есть у Аллаха такое имя, да, Рафик. Рафик. Это мягкий, да? Но есть такое слово Рафик, другой у него перевод, это спутник, то есть друг, товарищ. Почему они такие однокоренные слова? От слова рифк, мягкость. Потому что другом может быть только мягкий человек.
Рафик, Аллах, Пророк ﷺ говорил, когда умирал, «Иля рафик иль агля». Я иду к своему другу наивысшему. Почему он не использовал другое слово какое-то, а рафик? Потому что его друг, он милосердный. Друг рафик. Есть друг, например, садык. Садык. Есть друг, товарищ замиль. Есть друг, товарищ, спутник рафик. Он очень близкий, потому что он мягкий. Он готов тебя выслушать, он готов тебя простить, что бы ты ни делал, да, не думал и так далее. Поэтому он рафик, он близкий к тебе. Поэтому, дорогие друзья, если мы будем мягкими, у нас друзей будет много. И когда мы выбираем друзей, надо выбирать мягких. Кто-то скажет, надо выбирать богатых, но от богатства его тебя может толку вообще не быть. Кто-то говорит, выбирайте чиновников, толку может и не быть, да, от него. Кто-то скажет, выбирайте, пускай, правдивых, да, но когда человек постоянно правдивый, это на нервы действует. Есть правдивые друзья, которые шагу не дают ступить. Постоянно тебя критикуют. Так, ешь правой рукой, ты случайно взял левой, забыл просто. А он тебе тыщ, да, сразу же. И лекции на полчаса. Хадисы, аяты, там, да, и так далее. Так, это так делай, это напрягай. Вот когда твой друг, он великодушный, мягкий, с ним комфортно, с ним хорошо. И ты чувствуешь, что ты с ним отдыхаешь. От этого слова идет рафик, товарищ. Дорогие друзья, вот еще здесь один есть интересное слово. Это прочитает аят. Время уже подходит, я знаю, поэтому не переживайте. Сейчас скоро закончим. Да, скоро закончим. Есть такое, это касается нас, россиян. Нас, россиян, касается. Аллах Та'аля в Коране говорит, бисмилляхи рахмани рахим, «Фабима рахматин мин Аллахи линта лахум». Милостью Аллаха ты был мягкий к ним, то есть к людям. Это говорит пророку, саллаллаху алейхи вассалям. «Валяу кунта фаддан галидал кальби», если бы ты был жестоким, и жестокий сердцем, жестким, да? «Лян фадду мин хаулик», они бы сторонились тебя и ушли бы от тебя. То есть секрет успеха пророка, саллаллаху алейхи вассалям, его мягкости. Не только в том, что он правду говорил, правдорубом был, да? Постоянно все там исправлял, а то, что он был мягким. Поэтому люди тянулись и верили ему. Вот здесь есть слово «фаз», жесткий. Такой грубый, фазон, есть такое арабское слово. Такое же слово, фазон, имеет другое значение, морж. То есть это же слово может означать и слово морж, фазон. Грубый, жесткий. Почему морж грубый, жесткий, да? Ну, так выглядит он. На самом деле, да? И он не поддается холоду. Он сам живет в холоде, холоду не поддается, у него и шкура такая снаружи, грубая и так далее. Поэтому и людям иногда говорят морж, да? Морж так говорят. Теперь, значит, грубость и жесткость, если это слово имеет такое же свойство, как у моржа, а морж жесткий, грубый от холода, теперь вы понимаете, почему россияне жесткие и грубые? От холода. Вот приезжают сюда, да, арабы, турки, вы не улыбаетесь, вы жесткие, вы мало разговариваете, вы такие, вы сякие там, да? Но что мы можем поделать? Мы тут живем. Если вы здесь поживете, ну, год хотя бы, да? Да, вот пару зим, да, пару встреч с чиновниками, с гаишниками, да, пару встреч с неадекватными такими синяками, да, и так далее. И все, вы тоже исправитесь. Вы тоже станете нормальными. Да? Перестанете улыбаться. Все вернется. Есть поэтому тут приходят арабы, тут живут уже по несколько лет, они тоже поменялись уже. Все нормально, они как русские уже. Не улыбаются там и так далее. Потому что вот это вот наше, так скажем, окружение делает это. Вот аят отвечает нам на этот вопрос, почему мы, россияне, такие, да? Почему мы не улыбаемся, почему мы такие. А душа-то у нас все равно
открытые, альхамдулилля, да? Потому что это мы все добрые. Только вот докопаться бы до этих, до этих глубин, открыть бы эти замки каким-нибудь ключом. Да? Аллаху алям. Это, конечно, да, тяжело. Поэтому, дорогие друзья, иншаллах, пусть Аллах Тааля даст нам великодушие и мягкосердечие. Пусть не пугает наша суровость, да, кого-то из мусульман, потому что это наша специфика. Увы, но это наша специфика. Когда нам говорят, почему вы не улыбаетесь, я хочу сказать этим арабам, туркам, да, мы улыбнемся, хочу сказать, да, мы улыбнемся, когда умрет Даджаль и победит Махди. Да. Это было бы хорошим ответом, да? Но это неправда. Но это неправда, увы. Поэтому, иншаллах, дорогие друзья, мы все любим мягкость, поэтому, чтобы мы получали от кого-то мягкость и доброту, нам самим надо быть таким. Хочешь улыбку, самому надо улыбаться. Иншаллах Тааля, Аллах Тааля, пускай нам даст именно таких великодушных, милостивых отношений, особенно между собой, между мусульманами, чего нам очень-очень не хватает. Знаний есть, альхамдулилля. Все есть, альхамдулилля. Мечети есть. Но не хватает вот этой просто великодушия по отношению друг к другу. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الأجمعين حاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.